Исемсіз, эфирда атна яңалыклар тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Әлмәт полицейскийлары бу елны 23 җинаят теркәгән. Узган елның январы белән чагыштырганда бу 2 тапкырга ким. Тик әлмәтләргә салынган зыян күләме бу суммадан күпкә артыграк. Күпчелек очракта бу заманча технологияләр һәм кешенең ышанучан булуларыннан оста файдаланган кыргалдарларның отышлы эш схемасы нәтиҗәсендә барлыкка килгән күрсәткеч. Бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган очрашуда журналистларга сөйләделәр. Слушай. Вас приветствует помощник банка ВТБ. Заявка на изменение основного контактного номера телефона одобрена. Для подтверждения изменения номера скажите «да». Для связи с оператором скажите «нет». Вы записали? Это вот не специально сделано. Видите? Это, я считаю, что какая-то мошенническая схема. Мондый шалтыратуларны алмаган кеше юктыр. Брифинг барышында Әлмәт полиция бүлеге начальнигының оператив эшләр буенча урынбасары Марат Кадыров та искәрмә түгел. Тик сокланганнар андый кармакка эләкми. Я телефонын алмый, капкындагы бушка куелган сырны алырга ашыкмый. Узган ел дәвамында күзәтелгән охшаш схемалы җинаятьләр саны арта. Аннан да бигрәк кыргылдарларга күчерелгән акча да арта. Ә бит бу әлмәтләрнең бөртекләп җыган байлыкларының суга салынуы дигән сүз. Если какие-то незнакомые номера звонят и говорят, да, что происходят какие-то несанкционированные операции с вашей карты, снимают, надо сейчас же вот произвести какие-то операции для защиты. Мы рекомендуем разговор прервать, лично прийти в банк и в банке вот тет-а-тет с работником банка объяснить, что поступил звонок, а у меня пытается снять денежные средства. Так ли это на самом деле? Ну и сотрудники банка объяснят, что либо злоумышленники, либо какие-то действительно происходили операции, но уже за этот момент можно производить уже другие разбирательства. Төрле номерлардан килгән шалтыратулардан гадәттә бер төрле сүзләр яңгырый. Сезнең хисапка куркыныч яный яки якыннарыгыз бәлага тарыды һәм башкалар. Моннан тыш узган елгы статистика буенча да төрле фактларны берләштерелгән уртак схема, социаль челтәр яки интернет аша инвестициялар хакында игълан барлыкка килә. Башта зур булмаган сумма салып, тиз арада дивидендлар алып булу мөмкинлеген хәбәр итәләр. Злоумышленники первоначально предлагают внести небольшую сумму, буквально от 10 до 20 тысяч рублей. Злоумышленники удаленным доступом устанавливают программы специальные, которые демонстрируют на экранах либо компьютера, планшета или телефона у гражданина, который инвестирует, различные графики, цифры, подъем продажи акций. И там же указывает, что вот вложенные денежные средства отображает на счету, что идет хороший подъем, и вот создается уникальный шанс, есть возможность приобрести очень хороший пакет акций за сравнительно небольшую сумму денег, да, но эта сумма денег составляет, как правило, от 500 тысяч и выше до миллиона. Шуннан соңгы механизм булайрак. Берникадәр дивидендлар күчәргә дә мөмкин, тик каймагы зуррак инвестициялар салынгач икәнен аңлата башлыйлар. Акча юк диючеләргә кредитты әзер. Нәтиҗәдә кредит бар, акча һәм инвест мәйданчык юк. Статистика буенча мондый кармакка бюджет өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләр күпләп эләгә. Мисал өчен бер бакча мөдире шулай әйтеп 1,5 миллион сум акчасыннан колак кага. Процесс установления занимает длительное время путем направления с нашими следователями запросов в финансовые учреждения. Я уже в своих ранних выступлениях неоднократно подчеркивал, что поступление направления запроса, ответа занимает от месяца и больше. Җинаятьчеләр хәтта Эчке эшләр министрлыгының идарәләренең телефон номерларында кулланышка җигә башлаган. Технологиялар моны эшләргә мөмкинлек бирә дип чаң суга белгечләр. Моның белән көрәш барса да, иң беренче чиратта кеше үзе игътибарлы булырга тиеш. Юкка ышанмаска, ахыр чиктә таныш булмаган телефон номерларына җавап булса да бирмәскә кирәк. Халыкара студентлар көне узганнан соң күпчелек студентларның каникуллары башлана. Быел ул 25 гыйнвардан 7 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Шуңа күрә бу студентлар өчен көтеп алынган икеләтә бәйрәм. Бигрәк тә кызыклы һәм тормышта иң истә калачак гомер аралыгына тәүге кат аяк басучылар өчен. Әлбәттә, беренче курс студентлары өчен бу көнне искә калырлык итеп оештырырга тырыштылар. Бәйрәмдә Алсу Амирова да булып кайтты.
яшьләр һәм студентлар шәһәрен әйләнеп бара. Ә студентлар тормышы әлбәттә инде җырга, моңга, биюгә күмелгән. Беренче курс студентларының беренче тапкыр семестрны ябып каникулга киткән чорлары. Имтиханнар артта. Димәк, беренче ярты ел уку турында нәтиҗәләр ясап та була. Ну, дорогие студенты, естественно, я бы хотел вас поздравить с этим замечательным праздником, с Днем студента. Шунысы да игътибарга лаек. Бу көнне без беренче курс студентларының фестивален уздырабыз. Әле кичә генә мәктәп укучылары булган. Бар укырга гына кергән идегез. Хәзер күпләрегезне ныклап студентлар дип әйтеп була. Чөнки күпләрегез сессияны тапшырды. Мин сезне котлыйм. Из вас уже студенты, потому что многие сдали уже сессию. Поэтому они прошли этот маленький путь, с чем я вас тоже поздравляю. Кызлар җиткән, җәйләр киткән. Кышлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм. Чәчәкләрне бүләк итәм. Быел студентлар көне уңайдан оештырылган гала концерт онлайн форматта үтте. Бу гала концертта шәһәребезнең төрле уку йортларында белем алучы беренче курс студентларын талантлары өчен бүләкләү тантанасы да булды. Араларында Булат Гәрәев та бар. Егет төп Әлмәтнеке, туган каласында ул җәмгыятькә файдалы булу өчен калган. Студентлар тормышым мәктәп тормышыннан бик нык аерыла диелем. Чөнки студент тормышында үзеңнең ничектер күрсәтәләсең. Студент тормышы бик шәйни миңа. Әлмәт студентлары һәм барлык теләүчеләр концертны популяр социаль шелтәләр аша карап үз фикерләрендә калдыра алдылар. Залда бары тик катнашучы һәм бүләкләнүче студентлар гына булды. Ләкин шуңа да карамастан студентлар күтәренке кәефтә иделәр. Студентлар десанты Бүтін Россия акциясы ел сайын үткәрелә. Ул уку йортларын тәмамлаучыларны профориентацияләүгә һәм ішкі эшләр органы хезмәткәренең уңай имиджын формалаштыруга юнәлдерелгән. Шул уңайдан Бөгелмә ішкі эшләр бүлегендә студентлар өчен экскурсия оештырдылар. Айгөл Шәрәфиева тулырак. 9 килограммлы бронежилетны мөмкинлек булганда ничек киеп карамыйсың соң? Бу полиция хезмәткәрләре экипировкасы. Бөгелмә һөнәри педагогик күллият студентлары өчен бу кызыклы. Алар үзләре булачак эчке эшләр хезмәткәрләре. Әлеге һөнәрне күңел кушу буенча сайлаганнар кызлар да, малайлар да. Беренче курс студентлары полиция бүлегендә беренче тапкыр. Это очень ценный опыт для нас. Бу безнең өчен бик кыйммәтле тәҗрибә. Киләчәктә безгә монда эшләргә туры киләчәк бит. Шуңа күрә экскурсия безнең өчен бик мөһим. Поэтому экскурсия очень важна для нас. Укучылар өчен экскурсияны хезмәткәрләр үзләре үткәрде. Алар балаларга үз эшләре, эчке эшләр органнарында хезмәт итү ничкәлекләре турында сөйләделәр. Полициянең дежур тору өлеше тәүлек буе эшли. Монда 02 телефоны буенча килгән барлык шалтыратулар теркәлә. Шәһәр буенча видео күзәтү алып барыла. Бөгелмәдәге җәмәгать урыннарында 400 дән артык видеокамера урнаштырылган. Бүлектә шулай ук җинаятьчеләрнең бармак эзләре электрон рәвештә саклана. Бу җинаятьне тиз ошарга ярдәм итә. Того, чтобы опознать человека. Алар җинаять кылган кешене тану өчен кирәк. Мәсәлән, кеше югалганнар базасында булса, без бармак эзләрен төшерәбез дә гражданинның шәхесен билгелибез. Мәйетләр белән дә шулай ук бармак отпечаткаларын төшерәбез һәм кешенең кем икәнен дәлиллибез. Гоняем также отпечатки и также опознают. Экскурсия студентлар десанты Бүтін Россия акциясы кысаларында оештырылды. Ул ел сайын үткәрелә. Анда педагогия күллиятының беренче курс студентлары катнаша. Бу алар өчен бер көнлек стажировкада. Студентлар тәҗрибәле тикшерүчеләр белән әңгәмә кырдылар. Бүлекчәнең төп бурычлары һәм эшләре, хәрәкәт урынында тикшерүчеләрнең гамәлләре, алгоритмы турында белделәр. Студентлар шулай ук үзләрен кызыксындырган сорауларны да бирә алды. Бүген без традицион студентлар десанты Бүтін Россия акциясын уздырабыз. Ул ел сайын үткәрелә. Безнең бурыч булачак хезмәткәрләрне безнең бүлек эшчәнлеге белән таныштыру һәм аларны кызыксындыру әлбәттә. Полиция бүлегенең үз музее да бар. Биредә төрле экспонатларны күрергә була. Бу җинаятьчеләр кулланган утлы һәм салкын кораллар, хокук саклау органнары хезмәткәрләренең төрле еллардагы полиция формасы үрнәкләре һәм башкалар. Чара ахырында студентлар кинологлар эше белән дә танышты. Флоренс атамалы хезмәт ите кунакларга трюклар күрсәтте. Хокук сакчылары балаларга 4 аяклы ярдәмчене сыйпарга һәм истәлеккә фотога төшергә рөхсәт итте.
Кешеләр генә түгел, маллар да йогышлы шир белән авырый. Ут күршебез Сарман районының Югары Чыршылы авылында 2 шәхси хуҗалыкта мөгезле эретерлектә нодуляр дерматит табылган. Экспертиза 14 гыйнварда була, шир шунда расланада. Нәтиҗәдә малларны юк итәләр, авылны карантинга ябалар. Бу хәбәр мал-туар асрап яшәгән әлмәтләрдә дә борчу уятты. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап безнең иҗат төркеме Әлмәт ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итте. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Күрше Сарман районында ачыкланган нодулярны дерматит дигән авыру Әлмәт районы малларына куркыныч янамый дип белдерде Әлмәт районының баш ветеринар табибы. Ләкин моның өчен һәр хуҗа белгечләр билгеләнгән һәм белгечләр аңлаткан киңәшләрне төп-төгәл итеп үтәргә тиеш. Нодуляр дерматит, башкача аны төерле дерматит диләр, мөгезле эретерлектәрдә очрый торган куркыныч йогышлы авыру. Ул берсеннән икенчесенә тиз йоган. Мөгезле эретерлектә төерле дерматит китереп чыгаручы вирус кәҗә һәм сарыкта булмый ди белгечләр. Тик алар авыруны йөртүче булып санала. Нодуляр дерматит юкса, малның кисәк температурасы күтәрелә, аз ашый, тиз арада тәнендә каты төерләр барлыкка килә. Күзләре, танаулары ялкынсына. Дәвалау тиешле нәтиҗә бирмәсә, малларны юкка чыгаралар. Нодулярный дерматит без аның вакцинация ясап үткәрәдер үткән елларында. Ул буквально бер 3 ел там назад башланды. Ул шир угроза кирү белән хәзер тоже менә февральның башыннан башлыйбыз вакцинация ясарга бар малга да. Төерле дерматитның беренче очрагы Россиядә 2015 елда Дагыстанда ачыклана. 16-17 елларда шир Дагыстан, Башкортстан республикаларында, Волгоград, Саратов, Самара, Оренбург өлкәләрендә табылган. Зарарлану чыганагы булып, авыру хайваннар һәм вирусны күчерүче бөҗәкләр, шәрки, чебен кигәвен санала. Шулай ук вирус бер хайваннан икенчесенә һава аша да күчергә мөмкин. Моннан тыш, зарарланган хайван эчкән су яки азыкта инфекция чыганагы булып тора, ди белгечләр. Мал алган очрагында карап кемнән алуларын бик ихтибар белән алырга кирәк. Андый-мондый мал сатып йөрүчеләр булган очракта урам буйлап машинадан реклама шалтыратып әйтәләрме, безнең эшсез мал, безнең үзебез үстергән, менә шул районнан килгән, Татарстан районнарын әйтергә мөҗтләр без шуннан дип ветеринар сопроводительный документы булмаган. Неизвестный сатып йөрүчеләрдән берүк алырга ярамый. Төрле дерматит кешегә йокмый, удактан куркыныч юк, ә менә мал-туар зарарланса, кесәгә суачак. Кагыйдә буларак, андый мал-туар юктарылырга авыру хайван яшәгән каралты кура махсус препаратлар ярдәмендә эшкәртелергә тиеш. Ә хуҗалар исә билгеле бер вакыт аралыгында терлекчелек кәсебен туктатырга мәҗбүр булачак. Кабатлап әйтәм, шушы регионнардан безнең торган Самарская область, Оренбургская область, Башкортстан, Казахстан, мондан ерак түгел, аннан эшсез мал китерәләр, сарыклар, мөгезле терлек, карма юк дип комбикорм, зерно, бер вакытта да аннан алырга ярамый. Төрле дерматитка каршы көрәш, вакцинация, ул прививкалар календарына кертелгән. Күршеләрдә булган хәлләрдән соң чиктәш авылларда мал-туарга тиз арада вакцина ясалган. Табиб кешеләрне дәваласа, ветеринар кешелекне дәвалый диләр, чөнки алар җилкәсендә 4 аяклы дусларның сәламәтлегенә түгел, ә азык-төлек куркынычсызлыгы. Заманча технологияләр алга киткән чорда бу аеруча да мөһим. Бу көннәрдә Азнакайда иҗтимагый совет әгъзалары да кибетләргә чыкты. Рейд барышында яшелчә, җиләк-җимешнең сыйфаты каралды, халыкның фикере тыңланды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Шәһәрнең иҗтимагый совет вәкилләре сәүдә нокталарында социаль әһәмиятле товарларның, азык-төлекнең бәяләрен, сыйфатын карап тикшереп контрольдә тоталар. Чираттагы рейд вакытында алар җиләк-җимеш һәм яшелчә бүлекләрен карадылар. Шул ук вакытта сатып алучылар белән дә аралаштылар. Я частенько здесь отовариваюсь. Бу кибет мин яшәгән районда урнашкан, шуңа күрә бирегә еш йөрим. Барысы да ошый, товарның сыйфатыннан канәгать. Сатучылар да бик мөлаем. Ошаганны алырга тырышабыз инде. Мин хагын карамыйм, тәмлелегенә карыйм. Балалар ниндине ярата, менә балаларым яшелне ярата, банан ярата, главный банан алып кайт. 8 человек. Без биредә 8 кеше эшлибез. Сөт продуктлары көн саен, ә җиләк-җимеш, яшелчәләр көн аралаш тикшерелеп торыла. Складта товар сакламыйбыз. Кибеткә товар көн аралаш кайтып тора. Сатып алучылар азык-төлекнең сыйфатыннан канәгать булсалар да, яшелчә, җиләк-җимешләрнең бозыла башлаганнары да очрады.
Чтобы вовремя перебирали. Сәүдә үзәкләре җитәкчеләренә киңәшебез шул. Прилавкаларда начар сыйфатлы азык-төлек булмасын иде. Бозылган җиләк-җимеш, яшелчәләрне чүпләүше үз вакытында башкарылсын иде. В любом случае, Әлбәттә, һәрберебезнең дә тәмле, чиста, сыйфатлы яшелчә һәм җиләк-җимешләр аласы килә. Иҗтимагый совет рәисе Лилия Әхмәдишина әйтүенә караганда, кибетләргә йөреп, товарның сыйфатын тикшерү сатып алучылар өчен дә, сәүдә хезмәткәрләре өчен дә файдалы гамәл. Общественный совет поступило обращение граждан. Безнең иҗтимагый советка халыктан кибетләрдәге җиләк-җимешнең, яшелчәләрнең сыйфаты начар булу турында гозер килде. Без бүген Азнакай муниципаль районы башлыгы кушуы буенча сәүдә нокталарына мониторинг ясадык. Бүгенге тикшерүләр буенча шуны әйтә алам. Кибетләрдә азык-төлекнең сыйфаты яхшы, бозылган җиләк-җимеш, яшелчәләр утилләштерелә бара. Азык-төлек складларда сакланмый. Әлбәттә, сәүдә залларында хезмәткәрләр аз булу сәбәпле, җитешмәү сәбәпле, начар сыйфатлы җиләк-җимешләр, яшелчәләр очрарга мөмкин. Андый очракта сатып алучылар кибет хезмәткәрләренә яисә администраторга мөрәҗәгать итә алалар. Сәүдә нокталарына чыгу эше алга таба да дәвам итәчәк. Әлеге шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов. Сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.